сорау явап тапшыру. Һәм мин аның алып барусы Дмитрий Дебров урынына. Һәм без башлайбыз. Һаумыгыз. Һаумыгыз, мин Айгөл, Сибай калаһыннан. Кем ул Арина Родионовна? Няня, нюня, әллә нини? Няня. Юк, был дөрес явап түгел. Арина Родионовна ул Родиондың кызы. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Һаумыгыз, мин Залина Өфенән. Өфелән ниндәй тукталыш С хәрефенә башлана. А. Софья Перовская, Б. Степана Кувыкина, С. Спортивная, һәм Д. Синтез-спирт. Д. Синтез-спирт? Юк, дөрес явап центральный рынок. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Һаумыгыз, мин тоже Рустик, тоже центральный рыноктан. Шаянюм 2009-да кем еңәсәк? А. Кендектәр, Б. Хупайлы дәрүштәре, С. Ыгызыгы һәм Д. 20 централ. А, кендектәр. Дөрес явап түгел. Дөрес явап Шаянюм 2009-да дуслык еңәсәк. Без гран-при аласакбыз. Sony Ericsson дигән телефонга мөхәббәт. Наил, әйдә. Мин килдем, Соня. Хәлдәрең ничек, Соня? Соня, беләңме, мин бүген 6 дәресен һөт йөренем. Соня, ни эшләргә инде? Мин үзем менән мәктәпкә алырга ярамай. Соня, беләңме, мин бүген 20-нче гимназиянан Сименсты Сәлимде күрдем. Һиңа сәлем әйтте. Миңа хат язманымыни? Ярай, кайгырма, языр әле. Беләңме, Соня, мин һиңа бүген бер нимә алып килдем. Изләйһеңме? Хуз биргәйнем. Бuna ысын теринән куртка 50,000 тин тора. Ничек, Соня? Укшаймы? Хәзер. Беләңме, Соня? Узакламай каникулдар итә. Без синең менән азна буе аерылышмайбыз. Соня. Хәзер актуаль юмор. Доллар менән һумдың аралашуы. Сәлам, мин доллар. Сәлам, мин һум. Әйдә хушайык. Торып торыгыз, егетләр, торып торыгыз. Долларның курсы нинди? 35. 35. Хәзер тагы 30 сакырам да. Увертюра инфляция. Мин һум. А мин евро. Ә нишләп шулай бәләкәй? Инфляция. Моң студияһы. Лиана Хабибуллинаның яңа хите. Минең тамагым ауыртайны. Мин бит монарында 2 тонга нәдегрәк йырлаган. Монарында совсем фальшивит иткән. Без аны бер нисек тә үзгәртә алмайбыз. Әдрәк уйлап карарыгыз. Нисек аңламайым, да авыр эш бит ул. Әйбәтләп уйлап карагыз инде. Хәзер эшләп карарбыз, нимә килеп сыгыр. Миңа охшай. Мин тагы килеп йөрә ярыйм. Безгә Өфе калаһы нык охшай.
Ә беләһегезме нишләп? Юк, һез белмәйһегез. Без был сәхнәгә йырлашып көлер өчен сыкманык. Хатта башкорт эстрадаһын карар өчен килмәнек. Безнең хыялыбыз электән үк ошо сәхнәлә фотога төшергә идегез, егетләр. Егетләр, матур итеп торыгыз. 1, 2, 3. Ә мине төшерегез, мине. О, хәзер контактта һәйбәт аватар була инде. Сәңгелдәк тапшыруы. Идрис, тыныслан, нимә булып китте? Тортырага biz конфеттеримде еді ла, шкафка инеп китте. 2 көн сықмай инде. Тыныслан, хәзер белешеп кем. Тыр, сык шкафтан нишәп баланы илатаң, ә? Халмагыда. Конфетим. Конфеттерим. Халмагыда. Конфеттерим. Тыр. 2 көн буе шкафта нимә гара утырдыгыз, ә? Корпоративка! Бұл ауылда бір қыз да көрінмей түгілмі ғу? Шу. Қара, біреу кетіп бара шикілі. Қыздар түгіл ме екен, ай? Білмейм, қана ағызды бер әлі. Мә. А вдруг қызда? Әйде, тидірік, әйде. Егет, келәлі бұнда. Егет, келәлі бұнда. Идрис, онда қыздар түгіл. Әкем. Фатима! Бүгін біздің студиябызда қонақ Радик Юляқшын. Әйдәгіз, оны сәлемләйік. Хаумағыз, Радик. Хаумағыз, әй. Бұна біз ишеткәнік хізі машинаны йөрітірге 3 яшлік ұстығыз үреткен тем. Шол дұрыс мә? Дұрыс, әкем әлгі айтты, ә? Көрініп тұра бітенді машинағыз гармон хымақ елпәшкен да ойған. Гармон хымақ елпәшкені мен бет гармонда ойнарға өйренем, ә? Миңа шул тиклем